Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 22 май душанбе. Туры эфирдә сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Тапшыруыбызның иҗат төркем белән бергә шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга атна дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф, файдалы һәм эшлекле атна теләп калабыз. Алдагы минутта бүгенге көнгә кирип калган кайбер вакыйгалар белән танышып китербез. Һәр елның 22 майында халыкара биологик төрлелек көне билгеләп үтелә. Планета биотөрлелеге бик тиз кими, үсемлекләр үлә, җир йөзеннән хайваннар һәм урманнар бетерелә. Флора һәм фаунаның 1 миллион төре юкка чыгу куркынычы астында. Бу күпчелектә кешенең актив эшчәнлеге белән бәйле. Бүген Россиядә бассейн индустриясы көне. Илбез икътисадының яшь һәм динамик үсеш алган тармагы. Бассейннар күп төрле була, зур һәм кечкенә, ел дәвамында эшли торганнары һәм сезонлылары. Йөзү сәламәтлек өчен иң файдалы спорт төрләренең берсе, ә бассейн сәламәт яшәү рәвешенең алыштыргысыз билгесе. 1892 елның 22 майында Шеффилд исемле дантист теш пастасы өчен тюбик уйлап таба. Ул вакытта ул үзенең табышын кеше тормышының иң актуаль әйберләренең берсе булыр дип уйлый да алмый. 19 гасыр ахырына кадәр тешләрне теш порошогы белән чистарталар. Безнең илдә теш пастасы өчен савытны 20 гасырның 50 елларында гына куллана башлаганнар. Моңа кадәр пасталар калай савытларда, соңрак пластмасс банкаларда сатылган. Барыгызга тагы бер кат хәерле матур көн теләп дәвам итәбез. Һөнәре буенча ул чит телләр укытучысы. Тормышта режиссер, биюче, җырлар язучы, автор башкаручы, алып баручы. Китаплар укырга ярата, хәтта китапханәдә дә эшләгән. Гарәп теленнән аның исеме Кояшлы бала дип тәрҗемә ителә икән. Тиздән булачак концертына әзерләнү арасында җырчы Нурзадә студиябызның кунагы. Нурзадә, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, Эльза, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин сезнең белән әңгәмәгә әзерләгәндә тәмам буталып беттем дип әйтсәм дә була. Асылда сез кем? Шул хәле күп һөнәр үзләштергәнсез. Кемсез? Артист, бер сүз белән әйткәндә. Гомумән үз эшен яратучы, шундый бер фанат, артист дип әйтергә кирәк минем турыда мөгаен. Шулай да чыннан да менә сәхнәне өстенлек биргәнсез сәхнәгә һәм инде тамашачы белән аралашуны сайлап алгансыз үзегезгә менә һөнәр итеп. Ни өчен дигәндә, минем әни гомер буе клубта, мәдәният йортында эшләде. Шуңа күрә мин үземне хәтерли башлаганнан бирле сәхнәдә үскән кешемен. Ләкин инде һәрбер әтияне ничектер баласын үзенең юлыннан җибәрәсе килми, чөнки миңа әни һәр вакыт әйтә иде, ул яшь чакта гына күңелле, яшь чакта гына кызык кебек, олыгайгачтан икенче төрле тормыш кирәк дип, ләкин һәм инде мин шулай итеп, аларның сүзләрен тыңлап дип әйтергә кирәктер инде бу чиракта чит телләр факультетына укырга кирдем, француз һәм инглиз телләре буенча. Ләкин инде барыбер иҗат үзенә таба тартты. Мин инде студент елларында да, мәктәп елларында да, студент елларында да һәр вакытта да инде конкурсларда, фестивальләрдә катнашып йөрдем. Мине хәтта менә әйтергә кирәктер, мәктәп елларында шундый анкетама, шундый бер языла бит инде, әйме. Минем классташларым, минем укытучыларым, алар мине барысы да артист булып күргән икән. Һәр вакытта да. Ни өчендер менә хәтта студентлар белән булган, менә студент чакта булган очрашуларында хәзергесе вакытта кайчагында очрашасың бит инде үзеңнең курсташларың белән. Алар инде без син инде артист буласына ышанган, уйлаган идек, син артист булырсың дип әйтәләр. Һәм шулай булганда шулай. Һәм тагы бер минем өчен бер шундый табышмак дип әйтим инде. Социаль челтәрләрдә дисеңме, интернет челтәрләрдә дисеңме, сезнең туган көнегезне көз көне дип язганнар име? Әйе. Ә менә афишада сез инде кемдә нәрсә миндә туган көн диеп, май ахырында үткәрергә булгансыз. Асылда сезнең туган көнегез кайчан? Минем асылда туган көнем 28 май. Шик саклаучылар көне. 28 май моны күп кенә тамашачылар белә. Чөнки безнең май аенда беренчедән безнең бик күп артистларыбыз туган, көн саен дип әйтерлек, анда безнең җырчыларыбызның бәйрәмнәре, туган көннәре. Инде бу уңайдан инде мин быел инде карадым, календарны карадым. Якшәмбе көнгә туры килә. Якшәмбе көн хәзер бигрәк тә бит инде кемнәрдер бакчага китә, кемдер авылга китә инде. Һәм инде мин уйладым да, җәйне язның соңгы көнендә дип 31 майга куярга булдым.
Бу концерт программасының инде үземнең туган көнемә дә һәм инде әлбәттә мин әле менә шушы мактаулы исем алганнан соң мин әле тамашачылар каршында беренче тапкыр зур имтихан тотам дип әйтергә кирәктер. Шуңа күрә бик җаваплы, минем өчен бик җаваплы концерт әзерлим. Дулкынланасыздыр инде. Кунаклар да күп булачак сезнең анда сәхнәдә кунаклар күп булачак, чөнки минем язган җырларны бик күп җырчылар башкара. Күп очракта бит инде авторлар әйтелми һәм тамашачылар белми дә кала кемнең җыры икәнен. Инде минем бу концертта катнашачак инде минем иҗатташ дусларым, минем бик якын күргән һәм бик хөрмәт иткән җырчыларым дип әйтергә кирәк, иҗатташ дусларым, үзем белән бергә эшләгән, еллар буе инде бергә эшләгән, утларны суларны кичкән, менә шундый иҗатташ дусларым катнаша. Җырлар иҗат итәм дип әйттегез һәм инде менә тамашачыларга сорау да әзерләп килгәнсез. Сездән сорау, тамашачылардан җавап һәм инде отканнарга чакыру кагазы бүләк. Чакыру кагазы һәм шулай ук инде мин үземнең шушы монда 75 җыр кергән диск. Мин инде сорау булайрак булыр дип әйтер идем. Мин күбрәк кайсы шагыйрьнең шигырьләренә җырлар иҗат итәм. Тамашачылардан без менә экранда күренгән телефон аша дөрес җавапларны көтеп калабыз. Шалтыратыгыз безгә сәгать 10-дан 11-гә кадәр сездән җаваплар көтәбез һәм инде дөрес җавап биргән тамашачыга әлбәттә инде менә бик матур шундый күчтәнәчләр бүләкләр була. Тагын бер матур күренеш, әлеге дә баягы шушы сезнең белән әңгәмәгә әзерләгәндә сезнең китап укыганыгызны шул кадәр менә күңелемә хуш килде, менә яратасыз икән китаплар укырга. Бу бала чактан килә дип аңлыйм шулай. Бала чактан килә, чөнки безнең өйдә һәр вакытта да китаплар күп булды. Мин хәтта татарча гына түгел, гомумән рус классик әсәрләрендә, рус әсәрләрендә укыйм, хәзер дә шулай укыйм. Һәм инде мин бит инде шулай чит телләр бүлегендә укыгачтан, мин инде оригиналда дип әйтергә кирәк укыдым. Француз, инглиз телләрендә укыдым бит инде китапларны. Шуңа күрә мин чит ил язучыларның китапларын да бик яратып укыйм. Гомумән китапханәгә яисә китаплар кибетенә мине якын җибәргә ярамый. Мин шулай дип әйтәм инде. Чөнки мин китап кибетенә керәм икән, миннән китапсыз чыкканым юк. Минем өйдә иң зур байлыгым китаплар. Анда кем генә, анда татарча да бар, анда мин бик яратам Галимҗан абый Гыйльмановның әсәрләрен укырга, һәм шулай ук инде Роберт Миңнуллин, шигырьләр дә бик яратам. Аннан соң инде Рөстәм Закуанның шигырьләре, Рафис Корбан, Шәмсия апа Җиһангирова, мен шигырьләрне бик яратам укырга, һәм бик яратам шулай әсәрләр турында җылы шундый мөнәсәбәттә әйткәнсез. Һәм инде Фәүзия апа Бәйрәмованың китапларын, менә хәтта шундый китап, кайбер китаплар шул хәтле үзенә җәлеп итә, мин төнне буе йокламыйча да укып чыга алам. Укып бетерер өчен төнне йокламаска да мөмкин. Кайбер китапларны шулай иртәнге 5-кә хәтле укыганым бар. Субханаллах, бик сирәк күренеш бүгенге көндә шулай бит, без инде аудио китаплар күбрәк укыйбыз. Менә мин ни өчендер аудио китапларны яратмыйм. Минем өчен менә шул китапны алгач, аның хәтта исенә хәтле менә миңа шул хәтле рәхәт, менә китапның исен, менә шул краска буяу исен дип әйтим икән инде менә ниме? Типография буяу. Нишләптер менә мин шулай күбрәк яратам, китапны үзен алып укырга яратам. Инде мин башка җирләргә, мәсәлән, сәяхәткә барганда, шулай электрон китап алып чыгам, чөнки бит инде бөтен китапны өстерәп йөреп булмый. Шуңа күрә Онсында йөртәм, ләкин бер кайчанда китапсыз йөргәнем юк, бер кая гына чыксам да. Композитор осталыгыз өстендә эшлисем килә, үстерәсем килә дип бер әңгәмәдә шулай дип әйткәнсез. Менә бу юнәлештә нинди үзгәрешләр бар? Композитор Нурзадә ничек үзгәрә? Мин инде һәр вакытта да җырлар иҗат иттем. Күптәннән мин хәтта үземнең иҗат юлымны башлаган вакытта ук, шырда ук инде җырлар иҗат итә идем. Беренче альбомым 2002 елны чыкты. Анда ук инде минем җырларым бар иде. Әйткәнемчә, күп очракта бит инде авторларны белмичә калалар, әйме, һәм күп тамашачы уйламый, бу үзенең җырын җырлый дип тә уйламый хәтта. Һәм нәрсә дип әйтергә кирәк, җырлар иҗат итәм бүгенге көндә дә бик күп шагыйрьләр белән бергә иҗат итәбез, җырларым күп. Һәм инде, ләкин менә шундый бер ничек дип әйтим икән инде, шундый бер менә мин үземнең җырларымны бәлки башка җырчыларга, күбрәк җырчыларга тәкъдим итәргә ничектер уңайсызланам дип әйтимме. Менә шундый ягым да бар әле тагын. Нишләптер? Ни өчен икән? Белмим ни өчендер. Миңа инде Рөстәм абый Закуан әйтә иде, нишләп син башка җырчыларга бирмисең шуны матур бит синең җырларын. Менә мин машинага утыруга, без аның белән бергә иҗат иткән иң беренче җырыбыз Бәхет телим.
ул әйтә, мин иртә белән утырам машинага, һәрвакытта шу җырны тыңлыйм дип әйтә иде иртә таңнан. Минем кәефемне күтәрә торган җыр бу дип. Нишләп син башка җырчыларга тәкъдим итмисең дигәчтен, ул мине бераз этә-төртә торгачтын, инде мин менә бу соңгы елларда үземнең иҗатташ дусларыма тәкъдим итә башладым. Күбрәк кемнәр башкара сезнең җырларыгызны? Минем җырларны башкара Айгөл Бариева. Гомумән әйтергә кирәк, Айгөл инде ул минем ул җырларны бөтен дөньяда яңгыратып кайтты, каягына барса да, дөньяның кайсы почмагына гына Сабантуйга барса да, ул аларны җырлап кайта. Һәм инде мине билгеләп куя. Шулай ук инде Илнар Ялалов. Үзем башкармый микән бу җырларны? Юк, алай дип әйткәнем булмады, юк. Чөнки минем шундый тагын бер үзенчәлегем бардыр. Мин кешенең җырчыга тәкъдим итәм икән, мин аның тавышын ишетеп махсус язган кебек була инде. Менә шушы җыр сиңа туры килергә тиеш дип тәкъдим итәм. Шулай ук инде Илнар Ялалов башкара, Фәнис Кәлимуллин да хайран гына күп җырлар бар. Хәтта алар төшерделәр фильм. Менә шул фильмда минем җыр саундтрек буларак та бара һәм анда минем инде бик кенә күп җырларым яңгырый. Алар инде тормыш иптәше Алия белән дә башкаралар. Руслан Галимуллин, аннан соң инде тагы Нәргиз Камалов, Гөлнара Кабидуллина, Исаф белән безнең дуэтыбыз бар, Радик Динахмәтов белән дуэтыбыз бар. Хайран бар инде җыйнала хәзер инде әкренләп. Менә бүгенге көндә үзегезнең иҗатыгыздан, тормышыгыздан гомумән алганда сез канәгатьме? Беләсезме, мин үземнең эшемне яратам. Мин менә хәзер инде ничә ел, 20 елдан артык мин иң беренче мин Искәндәр Бектахиров бригадасында эшли башладым, аны төркемендә эшли башладым. 2000 елларның башында ук. Һәм мин аңладым, менә хәзерге көндә мин инде концерт куяр алдыннан барыбер ничектә булса артка әйләнеп карыйсың һәм инде ничектер нәтиҗә чыгарырга тырышасың бит инде, әйме? Мин аңладым, мин үземнең эшемнең фанаты икәнмен. Димәк, менә сезнең бөтен тормышыгыз да шушы сәхнә, җырлар иҗат итү белән, башкару белән тулыландыра. Чөнки мин яратам тамашачылар очрашырга. Мин авылларда бик күп концертлар куям. Гомумән авыл тамашачысы ул бөтенләй икенче, ул саф, самими, ихлас, ул шул хәтле иттереп бирелеп карый ул концертларына, әйме? Һәм шулай яратам безнең чит өлкәләрдә булган татарлар алдында чыгыш ясарга. Чөнки алар да нәкъ шулай, алар шул хәтле сусап көтеп торалар. Алар өчен без инде белмим, шул хәтле әллә кемнәр диярсең инде, менә әллә кайлардан килгән кешеләр кебек иттереп алар безне шул хәтле җылы иттереп кабул итеп алалар. Менә әле без инде быел Илшат Валиев, Әлфия Хабибуллина без барып кайттык Новосибирск якларында татарлар белән күрешеп, очрашып, Омск ягында булган татарлар белән. Алар керәләр, безне тотып карыйлар. Бар иде шундый авыл, алар да үз гомерләрендә бер тапкырда татар концерты һәм татар җырчысы килгәне булмаган. Алар гомер буе шунда яшәгән, менә татарлар кичкенә генә мотор карарлык булган иде. Алар менә шул хәтле ихлас килеп күз яшьләре белән эшләйтер безне. Шуңа шул шушы вакыйгалардан соң мин тагын әйтәм бит, үземнең иҗатыма борылып карыйм да, мин әйтәм, мин үземнең яраткан эшем белән шөгыльләнәм. Чөнки кеше үзенең яраткан эше белән шөгыльләнә икән, димәк ул бәхетле, беренчедән әйме, һәм ул ниндидер көч бирә һәр вакытта да. Һәм нәтиҗәләр дә була, шулай бит, эшен яраткан булса, нәтиҗәләр дә була. Һәр көнне шатланып үткәрергә кирәк дигән девиз белән яшисез икәнсез. Менә бүгенге иртәдә дә, бүгенге көндә дә тамашачыларыбызга нинди теләкләр җиткерер идегез? Беренчедән мин барысына да, сезгә дә һәм инде чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәм барыгызга да сәламәтлек телисем килә. Сәламәтлек ул иң зур байлык. Чөнки сәламәтлек, сау сәламәт булсак, безнең менә шундый матур күрешүләребез дә була, очрашуларыбыз да була. Иң мөһиме, күңелләребез, башларыбыз сау булсын да, күңелләребез җырлап торсын. Чөнки әгәр кешенең башы сау икән, аның күңеле җырлап тора. Мин һәр вакытта да әйтәм, бәлки кемдер инде кычкырып җырламыйдыр да инде, әйме, кайбер чагында кеше әйтә бит инде, мин җырлый белмим ди. Ләкин андый кеше дә концертларга килә, концертлар карый икән, спектакльләргә йөри икән, димәк ул аның күңелендә барыбер җыр яши. Шуңа минем һәр вакытта да әйтәсем килә, башларыбыз сау булсын да, күңелләребез җырлап торсын. Һәм инде әз генә вакыт калды, тамашачылардан тагын бер кат әйтеп, менә концертыгызга кайчан була, кайда була, ничәдә була, шуны гына әйтеп китик. Бу концерт минем булачак Чулпан мәдәният үзәгендә 31 майда 19 сәгатьтә. Мин инде бик тырышып әзерләнәм, үземнең иҗатташ дусларым белән өр-яңа программа, алып барышларым яңа. Безнең инде концертның режиссеры һәм сценаристы Азат Әнәсович Зарипов, ул минем авылдашым. Бөтен серләрне дә әйтеп бетермәгән. Килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Концерт бик тә уңышлы узсын. Сезнең башкаруындагы җыр белән без инде бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз исә. Әминә Зәхмәтҗанова, сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдә генә башлагыз. Исән-имин булыгыз.